Төп алынган тамаша Башкор дәүләт Курсак театрында орнамент нимә турында йырлай дип аталган премьера үтәсәк. Борынгы 5 риwayatты берләштергән спектакльдә иҗади төркем тамашасыларны сагу декорациялар, тарихи истәлекле сюжет, йырдар белән куандырырга ниятләй. Бай истәлекле, төрле әкиятләрдән, төрле безнең легендаларыннан бәйләнгән һәм шул ук вакытта ошо бөтә тарихты орнамент һөйләп, орнамент йырлап халыкка yetkерә. Нимә турында йырлай орнамент? Орнамент яшәү һәм үлем, мөхәббәт һәм хыянат һәм башка шундай зур мәгънәле төшенчәләр турында безнең орнамент халыкка yetkерергә әлеге вакытта яна премьераһы 18 февральдә булачак Алла бирһә. Спектакль 12+, урта яшьтәге балалар һәм олылар өчен спектакль булыр дип планлаштырабыз. Төбәк итәкчелеге карары буенча театр залын тамашасылар менән 70%-ка тиклем тултырырга рөхсәт ителә. Буга тиклем Курсак театры спектакльләре онлайн форматта күрсәтелгән. Сәхнә залында тамашасыларны каршы алуды артистлар байрамга тиңләй. Аның йөрәге юк, сөнки ул таштан. Шуңа ул үзен эзләп сыгып китә инде. Бер халыудың тавышын ишетеп кала. Шул халыудың тавышын ишеткәс, ул аңа гашык була.